Чао, достар! Уфукта елның иң көтіп алған сихри бәйрәме Яңа ел. Урамда мотор итеп бизәлгән чаршылар, ялтыр-ялтыр утлар, мандарин исе. Кибетләрдә елга буе чират, этеш-тертеш, бөкеләр, кыскасы бәйрәм алды мәшәкатьләре җитте. Без бүген исә алгарак сикерик. 31 декабрь җырчылар нәрсә эшләячәк? Кем кайда ничек Яңа елны каршы алачак? Шул хакта сөйләшик. Минем исемем Рамил Шәрәфиев, сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Кузгалдык. Хит-парадка популяр җырчы Иркә старт бирә. Иркә өчен Яңа ел гаилә бәйрәме. Нинди генә зур заказ чыкса да, нинди генә гонорар тәкъдим итсәләр дә, җырчы чыгыш ясамый. Яңа елны һәрвакыт гаиләсе белән каршылай икән. Өстәл уртасына бәлеш чыгарып куябыз. Балалар өчен сихри бер бәйрәм мөхите тудырырга тырышабыз. Мин үзем тылсымга ышанмыйм. Барысы да Ходай кулында дип саныйм. Шуңа теләкләрне дә 31 генә түгел, көн саен телим ди Иркә. Җырчы сезнең экраннарда Тормыш җилләре исемле җырын башкарачак.
Әлфинә Әсғамова яңа ел төнен каягына каршы алмаган. Өйдә дә, ресторанда да, урамда да, хәтта машинада да. Элегрәк 31 декабрьдә чыгыш ясыйдым. Бөкегә ләккән, карда батып калган очраклар да булды. Берсендә лифтта бикләнеп кала яздым, дип искә ала җырчы. Соңгы елларда бәйрәмне Әлфинә ханым гел өйдә уздыра. Уллары, туганнары белән бергә җыелып, күңел ашалар, рәхәтләнеп ял итәләр. Әлфинә Әсғамованы без якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйбыз һәм экраннардагы җырына күчәбез. Күзләдем, кара төндә шәүләң абайладым, вакытында сүндердем шәмнәрем. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, томаслык төннәр, булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Озак көттек без бу очрашуны, алдан белеп булмый бит язмышны. Ак төн җиргә канатларын җәйде, ике койнар йөрәк кавышты. Кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Яңадан кабатлыйм, кара сөрмә торкан ак төнем дип, син генә бит эзләп яраттың. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә. Улак төннәрем, томаслык төннәр, булып калды күңелдә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Керфек какмый синең кочагыңда, әзермен мин сүзсез өрергә, өрергә. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез дуслашыйк. Безгә социаль челтәрләрдә кушылыгыз. TMTV, YouTube'та, Instagram'da һәм ВКонтакте'да бар. Биредә сез яраткан тапшырулар, шоу-бизнес яңалыклары һәм клипларның премьерлары. Күрми, белми калмагыз. Ә без шушы урында хит парадыбызны алга таба дәвам итик. Анастасия Макарова сезнең экраннарда. Şiitelerinin şiite tesleri, şiilerinin tatlı izleri, emsendir
Кирәк җырларым, киң иделем, норман кырларым. Булсын гына, булсын гына. Чиратта Илмир белән Айгөл Зиянгировлар. Җырчылар яңа елны чиратлаштырып, 1 ел Татарстанда, 1 ел Башкортстанда уздыралар. Ә быел көз көне кайда бәйрәм итәчәкләре билгеле булган. Җырчылар Казанда яңа йорт салып чыкканнар. Хәзер инде әти-әниләрен, туган-тумачаларын чакырып, үзләрендә кунак итәргә җыеналар. Башкортстаннан Илмирның туганнар делегациясе килә. Мин үз чиратымда өстәл ягын карыйм. Өскә пижама, аякка бәйләнгән оек баш киеп бәйрәм итәчәкбез ди Айгөл. Айгөл дә, Илмир да экраннарда хисләрем талпына диеп моңланырлар. Наз булып Акыш канатыдай уча хатым, ак каурыдай хисләргә тулып. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Түзә алмый хисләрем ташуга, мәхәббәт ташкындай сибелә. Ялкын бергә дөрләп янып,
iki yürek birge jilkene Ak qanatlı hislerim tolpına Tiksinga yüreğim aşkına Bəxtli yarlar bizi aşık canlar Ömrün boyuna yarattına Ak qanatlı hislerim tolpına Tiksinga yüreğim aşkına Bəxtli yarlar bizi aşık canlar Ömrün boyuna yarattına Күкләремдә парлы кышлар маңа Җаным тулы саф бәхет җыры Ике чишмә әйтерсең кушылып Җырлап аккан ишелә җыңа Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Ак канатлы хисләрем талпына Тик сиңа йөрәгем ашкына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Бәхетле ярлар без гашык җаннар Гомрең буена яраткына Шулпан Ахмаджанова хит парадының 6-нчы баскычына урнаша. Хәтерләсәгез, алдагы чыгарылышларда җырчы яңа тун турында хыялана дип сөйләгән иде. Ире Шулпанның бу теләген ишеткән. Гаилә бәйрәмнәрендә бергә кибеткә барып җырчыга өр-яңа тун сатып алганнар. 31 декабрь кая буласыбызны әлегә хәл итеп бетермәдек. Урамга чыгасым булса, шул тунымны киячәкмен ди Шулпан Ахмаджанова. Әйдәгез, хәзер инде без әти-әни җыры белән әлегә хит парадны дәвам итик. Минем өчен чиксез зур шатлык Нурлы караш киңәш акыл сүзе Күңел өчен үзе бер сафлык Әти-әни назын тыеп яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Озын гомер сәламәтлек телим Ямле булсын һәр бер көннегез Күмелмәсен еллар авазына Чәчәк атсын тормыш гөлегез Әти-әни назын тыеп яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Гөрләп, яшик әле җырлап Урын түрдән күңел түрендә
şok Qabatılıyman mene bugünde Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Хөрмәтемнең чиксез Музыкаль каймакның экваторына да килеп җиттек. Бирдә яшь башкаручы Зәринә Асылкаева. Җырчы Яңа ел бәйрәмен ресторанда каршыларга уйлый. Казанда гаиләбез белән яратып йөри торган берничә яхшы урын бар. Алдан ук берәрсендә җыелабыз дип сөйләшеп тә куйдык. Пандемия аркасында ябылыр дигән борчу булды, әмма барысы да план буенча булырга тора ди Зәринә. Кыз Яңа ел төнендә киясе киемен дә, бүләкләрен дә күптән әзерләп куйган. Хәзер инде шушы сихри төнне генә көтәсе кала. Җәгеләре шау-шашкәдә Каран инде матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы җәйләрдә Риза ялган мәхәббәтне Җырлар итеп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаеркәм көлгәнә Бәхетле булып яшәргә Дүртенче урын хуҗалары бүген Ризат һәм Зинирә Рамазановлар. Узган ел җырчылар Сабада бәйрәм иткәннәр. Ә быел Ризат, Зинирә кызлары Айгизә һәм ике як әтиләре Казанда җыелалар икән. Үз күңелебезне үзебез күрәбез. Әти баянда уйный, аңа кушылып җырлар җырлыйбыз. Курантлар сукканнан соң күршеләрне котлау башлана. Алар безгә, біз аларга күчтәнәч таратабыз ди Рамазановлар. Җырчылар белән кышкы көннәр турында сөйләшсәк тә, алар хит-парадка кояш алып килә. Музыкаль каймакта җәйге клип. Рәхим итегез.
gözlerin aşar idim. Kirpiklerin arasına yat gözden koşar idim. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Soluşun ürep Benim utlu kuşağıma da Gidersin sen de erip Bu beriydim seni canım Şaşı tatlı süyüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine Aşık dilin ağlarına. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine Aşık dilin ağlarına. Sakınası yıkkına Bağırkayım canı kayım Mağdurum deyip güne Bu beriydim uzak idip Көп тапқыр менге шақлы Мәңгі ұнтылмаслық идіп Біз бірге болған шағыны Сырларымны Сыйларым аларыға Bir ni tügelik güzellerine Aşık dilin ağlarыға Sırlarımны Silerim ağlarığa. Bir ni tügelik güzellerine Aşık dilin ağlarığa. Bir ni tügelik güzellerine Aşık dilin ağlarığa. Популярлар үчлеген дуэт Альбина Кармышева белән Зиннур аша. Сүзне Альбинадан башлап җибәрик. Җырчы яңа елларны гадәттә санаторийда каршы алган. Биредә бәйрәм программасын оештырган, җырлаган, кунакларның кәефен күтәргән, ә быел кайда нәрсә эшләячәген әлегә хәл итмәгән. Мөгаен гаилә белән өйдә булырбыз ди. Зиннурның да яңа ел киченә күз салыбыз. Җырчы үз йорты белән тора. Бирегә ул быел туганнарын, дусларын җыячак. Бер кат бәйрәм итеп ашап алганнан соң, барысы да урамга чыгалар. Чанада, ватрушкаларда шуабыз, кичне актив рухта уздырырбыз дип өметләнә Зиннур. Альбина Кармышева белән Зиннурны бергәләп карабызыйк. Тапқыр тойып тормыштан Юлға шықтым, йортым ташлап Кире қайтам, юқсынып хаман Меңдә бергә қабат башлап Кире қайтам, юқсынып хаман Меңдә бергә қабат башлап Мине көтә, минем улым Жанымдағы көз нурым Аның үшін яшейм бу җирдә Көтәр мине, минем юлым Мине көтә, минем улым Жанымдағы көз нурым Аның үшін яшейм бу җирдә Көтәр мине, минем юлым
тапқыр ташлап йортымны, шетке киткән бер юлаушы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсашы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсашы. Мине көтә минем улым, жанымдағы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдағы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин мен тапқыр юлларны ташлап, кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер һаман саныймын. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер һаман саныйман. Мине көтә минем улым, жанымдағы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдағы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Хит парадның икенче орынын Элина яулый. Элина да бәйрәмгә әллә кая читкә тайпылмый. Яңа елны якыннары белән үткәрергә җыена. Бәйрәм кичендә һәрвакыт конкурслар уздырабыз, җырлыйбыз, биебез, өстәл артында тезелешеп кенә утыру безнең турында түгел ди Элина. Сез уңаеннан Элинаның бабасы Рафаэль һәр ел чыршыга теләкләр язылган конвертлар элә. Ишенә төрле суммадагы акчалар да салырга онытмый. Яңа ел төнендә конвертларны ачып һәр кеше үз бүләген ала һәм теләкләрне укый икән.
Absolute Leader исемен атаганча әйдәгез барлык резидентларны искә төшереп чыгыйк. Akbalatlı hislerim topuna Tisina yüreğim aşkına Bextli yollar bizi aşık canlar Ömrüm boyuna yarattına Öteyeni nazıntı yaşav Baxtimning surdan surası Singana, singana, singana Yılmayırken kölgana Sırlarımlı, sırlarımlı Stilerim ağlarına Derni tügülük güzellerine Gaşık dilin ağlarına Kiri qaytam yoqsınıp xaman Mende birge qabat başla Ник мәхәббәт азаплайсың Санап мине тапканга Музыкаль кайма хит парадының кульминация өлешенә дә килеп җиттек. Беренче урында Алина Әхмәтшина. Алина, без җырчылар өчен бәйрәм дигән әйбер юк. Кайчан заказ була, шунда чыгабыз да чабабыз ди. Быел кыз тиз генә корпоративта чыгыш ясарга, әгънары туганнары янына шаллыга кайтырга уйлый икән. Әхмәт Алин исеме астында чыгыш ясаучы җырчы сезнең экраннарда рәхим итеп карагыз һәм аны беренче урыны белән котларга онытмагыз. Şiirimlerge çıktı şirmi uğramda yürüyümün min Uğramda yürüyümün de min Birrağını közlüğümde min Yüreğimde hiç düşünmeyim Sıyımda sevmeyim de min Ну красиво же! Yo'qmi motor tugul. Sıyımda sevmeyim de Özümü yatlarga da vermeyim min Yüreğimde hiç düşünmeyim Sıyımda sevmeyim de min Sıyımda sevmeyim de Özümü yatlarga da vermeyim min Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстанның ат кызының һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә сыраларым бар, сыраларым сыралашмыймын Сыраларымла сыралашмыймын, күрешкәч эндәшмыймын Хотели снять что-то. Спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать? Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермимен Үзенә сиздермимен дә, үземнән биздермимен Үзәкләрне зәрлек яр, үзенә сиздермимен Это мой батя. Ты умеешь галстук завязывать? Үзенә сиздермимен дә, үземнән биздермимен Лина объясняет про какой-то момент. Какой момент? Ялындырмый сөймейләр, йөрәге янсын әллә Йөрәккә янсын әле, күмергә калсын әллә Үрелсә дә үптермимен, үзенә алсын әле Үзенә алсын әле дә, үсеме булсын әле Үрелсә дә үптермимен, үзенә алсын әле Үзенә алсын әле дә, үсеме булсын әле Үрелсә дә үптермимен
Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шул кадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято! Дуслар, сез быйыл музыкаль каймак хит парадының соңгы чыгарылышын карадыгыз. Экраннар каршында мин Рамил Шәрәфиев булдым. 2021 елда очрашырбыз. Якынлашып килүче яңа еллар белән. Чао! Thank you.